Халкыбызның сөйкле композиторы Сара Садыкова туган якларыбызның һәр төбәгенә ашкынып бара. Анда яшәүче хезмәт кешеләре, җыр, моң, сәнгать сөючеләр белән бик теләп очраша иде. Туган як, туган җир, туган туфрак турындагы дистәләгән матур-матур җырлары аның шул очрашуларының кайтавазы булды. Хәзер без Сара Садыкованың туган якларыбызда йөргәндә уйылып калган эзләре буйлап моңнар дөньясына сәяхәт итик. Туган төбәкләребезнең матур табигате, анда яшәүче хезмәт кешеләре, Сара Садыкованың җырларын башкаручы җыр моң сөючеләр белән очрашып хозурланыйк. Актаныш басмаларыннан җырлый-җырлый менгәндер. Һәрбер йортка Сара апа кунак булып кергәндер. Агыйдел сөн буйларында таң каршылап йөргәндер. Язгы таңда тезелеп кайткан кыр казларын күргәндер. Искиткеч шәхес талант иясе иде. Ул безнең Актаныш районының табигатын яратты, күрде матур табигатын. Ул безнең Актаныш районының халкын күрде һәм яратты. Менә шуның өчен дә безнең Актаныш районы буенча аның халкы буенча бик күп матур көйләр иҗат итте. Безнең район халкы аны бик сагынып Бик сагынып искә ала. Сарапа, минем өчен ул иң кадый, иң изге, иң олы җанлы кеше. Ул киңәшче дә, ул ана да, ул сиңа бала да. Менә шундай, шуңа күрәдер дә инде. Сарапаны үзенең матур киләре белән ул халыкны сөендерә, куандыра. Чөнки бу җырлар, бу киләр ул халыкның Йөрәген аңлаган кеше тудырган Сара Садыкованыка. Гади чишмә түгелдер бу, мәхәббәт чишмәседер. Суын ишкән гашыкларга
сырларын шишмәс мә бер? Сарапаның хатирәсен мәңге саклар Актаныш. Агыйделдә ак дулкыннар, агыйделдә ак сагыш. Төн буйлары бүрә урман, агыйделләргә җиткән. Төн буйында чишмә хаулан, бик барып үдем икән. Бер гүзәлен сагынам чишмәне. Туған яқта балташ халқы яши гүр килеп. Алма алмаланып тулып пішә, таң сулышы жиргә бір күліп. Шілтер-шілтер тәрәзәле йортлар, бу яқларның гүзәл үлгісідір. Бу шілтерләр Сарап абызны үзіліп-үзіліп сағыну үлгісідір. Яшләр җырлый дәртле җырларыннан тетрәп тора кебек бар дөньясы. Сара апа килеп илһам алган балташ үзе бер моң дәрьясы. Балташ ягы, кара күл буйлары табигатьнең серле төбәге. Суга карап, җырга сусагандыр Сара апаның ярсу йөрәге. Yeah.
һәркемнең дә күңелендә җуелмас эз калдырган, онытылмый торган хатирә булып яши торган шәхесләре була. Мин үземне бик бәхетле саныйм, менә шундыйларның берсе минем өчен Сара апа. Без аның белән якыннан, моннан бер 15 еллар элек, ул гастроль белән Балташка килгән вакытта очрашкан идек. Ул очрашу, аның белән булган башка очрашулар, аның белән булган сөйләшүләребез, әңгәмәләребез минем күңелемдә мәңге саклана. Мин аларга еш-еш кайтам, шушы хатирәләргә, аларны яңартам. Сара апаның миндә матур-матур, озын итеп язган хатлары саклана. Шул очрашу вакытында Сара апа минем берничә шигыремне алып киткән иде. Менә аның беренче хаты да миңа шул шигыргә җыр язуын хәбәр иткән хаты иде. Ул җыр батырлар йөрәге дип атала. Аннан соң без аның белән яңадан ике җыр яздык. Сара апа белән безнең очрашуларның матур нәтиҗәсе инде ул. Туган кырларымда һәм кырлар юлында. Сара апа шигырьләрне карый, укый, кай вакытта кискен итеп, кай вакытта йомшак кына үзенең тәнкыйт фикерләрен әйтә, хәтта төзәтмәләр кертә. Һәм аның фикерләре шигырьләр турында һәр вакыт менә ниндидер эшлекле ярдәм төшендә була торган иде. Ул таләпчән менә шушындый. Үзенең иҗатына да, кешеләргә дә. Һәм шул ук вакытта ул игътибарлы. Мин Сара апаны сагынам. Чөнки ул халкыбызның улы, кабатланмый торган, халык күңеленә мәңгелек булып кергән бер шәхес инде. Бер талант, бөек, зур олы талант. Thank you.
якларында алсу таулар, ықсуыннан алсу түс алғандыр. Сара апа күңілінде бу таулардан мәңгі тынмас дәртлі мұң қалғандыр. Ық бойындағына язлар сайын гүлләр ашығып шешәк атадыр. Сара апа нигә килми дейіп, ақ қышлары сағынып қайтадыр. Чия шиеленген язғы таңда инже-инже шықлар құйыла. Қызлар білен бірге Сара апа жырлыйдыр шикілі құйыла. Достаннары кібік никтір мұңлы, дәртлі бейуі де халқымның. Шуңадыр халқым, син көп мұғасыр, ирікке, бәхітке талқым. Бойлары, тумайлары, тұрмалы юлларына. Ойшар байты баш куярмы, шәппәтті қулларына. Ақышлар үшіп кейлі, ұт бойына қалышта. Ұт бойының бір шибәрі, салды мені қағышта. Бірге жүрген үзлерді, күн тұқыланмаз үтмемдерді, туар үткен күзелге. Ақышлар үшіп келі, ұт бойына қамызға, ұт бойының бір шибәрі, қалды мені бағышқа. Құшлардай сағынып байта, ұқының туғайларына. Мақталып жырлар жырлана, мүслим ұңған нарына. Құшлар үшіп кейбе, ұқ бойына қамызға. Ұқ бойының бір шибәрі, қалды мені сағышқа. Біздің халық, жырлы, мұңлы халық, бет көрініклі жыршыларымыз бар. Әне бүгін күнде де біз қаш тұрында өзіміздің көрініклі жыршымыз Зифа Басирова құрметіне оның 80 жылдық юбилейін белгілеп өттік. Біздің халық шулай ұқ бек яратып, Сара Садикова ижат еткен жырларына яратып таңлай һәм башқара. Халқыбыз жырлы, көңілі бай, шулай болғаш келешекке үмітлеріміз жоқ деп айта алмаймыз, келешекке үмітлеріміз бек зорлан. Табиғатны, жерні, кішілеріні артық сүйді, артық яратты. Туған яқтың әр бір түбегіне қайтам, қайтам деп жан атты. Мен Сара апа Садикованы 1958 жылдан берілі білем. Шынки мен мүслимге үшке қойтқан вақытта Сара апаның яңа күйлерін башқара едім. Ондан соң енді біз һәр елні мүслимнің өз әшенләрі білен, ижат концерті білен Қазанға бара башладық. Сол вақытта да нешектер біздің коллективіні өз итіп Сара апа яқын итіп, бізге өзінің яңа күйлерін тақтим бітіп, біздің коллективілер репетициялар ясай тұрған болып кетті. Ондан 1966 жылда бізде декада болды. Бұл декадаға бик көрнекті язушылар, шағирлер, композиторлар келді. Шулар арасында біздің мархым Захид Хабибуллин, Хасан Туфаннар бар еді. Декады тәмамланғаннан соң Сарапаға Мүслим районының табиғаты, оның халқы, оңа жерға мұға бой болған халқының ғадәтләре бик нық ұшады. Һәм киткен вақытта ол бізге мен мүслимлерге бір күй язам әлі деп кетті. Шуннан соң енді ұзақта тұрмынша ол Жевахира Салахова һәм Рафаэль Ильясов белән бірлікте
үзенең сүзләрен дә үзе язган һәм киен дә үзе язган көйне тапшырырга килде безгә. Шуннан Сарапа безгә бигрәк тә якын булып китте. Халык аны үз итте, һәр ел саен безгә килеп, безнең үзешә сәнгатькә ярдәм итә торган булды. Ул инде Актанышка шишмәк алхызына киткән вакытта да урап булса да ябездән кагылып, як барган вакытта бездән кагылып китә торган булды, як кайткан вакытта. Ул һәр вакытта да безнең күңелләрдә озак сакланыр, чөнки ул Сарапа Садыкова бөек кеше. Ул татар музыкасына үзеннән зур өлеш керткән кеше. Без аның күңелләребездә мәңге сакларбыз. Буенда җәйге матур киштә яшьләр бии, булын гөр килә. Үкчәләрдән утлар чәчрәп китә, табаннардан ялкын бөркелә. Сандугашның балалары талга куңганнар икән. Үкенмәссез, дуслар, үкенмәссез, сагынып чирмешәнгә килсәгез. Туган якның һәр бер җан иясен Сара апа кебек сөйсәгез. Чирмешәннең болыт тугайлары яшел хәтфә кебек ширәмлек. Чирмешәндә дулкын-дулкын булып, җырга, моңга күчәр тирәнлек. Thank you.
уйлары яшел тугай. Кырларында алтын бұдайлар, шул кырларда бірге ойнап өткен яшлегімнің дусты біреу бар. Жирмешен бұрмаланы бақаны жирмешен. Жирмешен буйлары бедре саллар, сабаклары суға иілген. Сал шыбықтай зифа бойы белән, кискен ауыл китмей ойымнан. Жирмешен бір баланы бақаны жирмешен. Жирмешен, бұйына қайтмай қалсам, бік көресім кейлі юқынам. Жилпірдәтім зәңгір яулықларын, еркем қаршыма шығарсыма. Жирмешен, бір баланы бақаны жирмешен. Quando ele abriga, muta min do meriga, deja yo de ma irishem. Chirmishem. Жирмешен районы элек-электен ойышкан көнінде үк түрлі регионларға мәләсі болған район, аның түрлі милет кішілері еші. Соның үшін біз бүгінгі сәкінгі қадар мен ашыл бірдәмлікні, достлықны, милетлерінің біргәләп яшәуін юғалтмадық. Олар енді негізді мұнда бүләсі әйбірлер юк. Татарлар, аруслар, чувашлар, мардывалар бу төбәктә үз тормышларын күрәләр, балалар үстерәләр, үзләренең тарихларын да өйрәнәләр, онытмыйлар, шул вакытта киләчәккә өмет белән яшиләр. Чирмешән, әлбәттә, кырлары, урманнары, нефте белән генә түгел, ул кешеләре белән дә билгеле районнарның берсе. Сарапа Садыковның җырларын Чирмешән халкы яратып башкара, яратып җырлый. Чөнки ул чыннан да халык композиторы. Аның жырларын мәктәпләрдә, мәдәният йортларында ишетергә була. Ул үзе безнең композиторыбыз, яраткан җырчыбыз. Әнә бүгенге хатирәмдә студент вакытларында, укыган елларда Казанов хуҗалык институтында бер җыр кичәсендә Сарапа Садыков белән очрашырга насыйп булган иде. Ул вакытта үзе безнең атаклы шагыйребез Сигбат Хаким бер шигыре юллар укып узды. Агарды чәчләр агармас, утларга кирде икән, әйттеләр дуслар көнләшеп. Сез хаман бергә икән, сез хаман бергә икән. Менә шул ике күренекле шәхес арасында без авыл балалары үзебезне иң якын кешеләр сыман алар арасында хис иттек. Чыннан да, чын халык атаклы шәхесләре халык белән бергә булды, алар белән бергә аралашты. Һәм бүгенге көндә дә аларны сагынып искә алабыз, аларның җырларын, аларның көйләрен, моңнарын онытмыйбыз. Thank you.
Башында бір шәчәк бар, Өзің ими сімен етесіле ұл. Талы, талы, талы бігіліп тұра, Талы, талы, талы бігіліп тұра, Тағын бір күресі келе, бізде кезеліп тұра, Тағын бір күресі келе, бізде кезеліп тұра. Яңа кебек булса да, борынгы ул мәнзәрә. Тарих сулышын тыярга мәнзәләгә килгәләр. Тарих сулышын тыярсың, алырсың гыйбрәт, сабак, кайтарыр яңа мәнзәлә бүгенге көнгә кабат. Мәнзәләдә Сарапаны кемнәр күреп белмидер. Урамында аны хәтта һәрбер таш хәтерлидер. Гөрли бакча, кыза-кыза балачак уеннары, кояш нуры булып сибелә Сарапаның моңнары. Yeah.
Сарапа безне Минзеләне бик яратадыр ул. Мин аны бер генә Минзеләдә булды дип әйтә алмыйм. Минзелә халкының ачыклыгын, юмартлыгын, музыкальлыгын, гадилыгын, хөрмәтчелеген ул бик яхшы татыган инде. Бик яратадыр я. Юкка гына түгелдер инде. Сарапаның бит күпме көйләре калды безнең Минзеләгә багышланган. Хәзер дә Минзелә халкы концертта буламы, чыгышлар буламы, сагынып көтә, сагынып сөйли. Үзенең йөзек кашын халык композиторын Сарапа Садыкованы. Орны ижмахта булсын. Рухы халыкта югалмасын. Аның киләре, халык киләре, халыкның изге намысы Сарапа Садыкова. Салмак җилдә нинди моңнар тибрәтә тирәкләрне, су буенда яшьләр җырлый өздереп үзәкләрне. Илаһи җыр, илаһи моң, назлы яшел тугайны, Казан арты, арча ягы хәтерләтә тукайны. Безнең Сара апабыз да яратты арча ягын, иң матур җырлары белән күтәрде арчаданын. Кайтты арчага кырларда иген шаулаган чакта, кышлар шулай кайта язын сайрарга туган якка. Сара диген сандугач та сайрады арчаларда, онытылмас сара сандугач күпләр онтылсаларда. Кырлай урманында җыр яңгырый, нинди җыр ул, моңлы, сагышлы. Ак кайыннар җырга салган мәллә, тукай ятим калган язмышны. Кайыннарга сагыш каян килә, күшәм әллә халкым зарыннан. Чыклар түгел, тукай моңыдыр ул, тама кайын яфракларыннан. Безнең Арча төбәге бик борынгы төбәкләрнең берсе, Казан ханлыгы чорында ук Казан ханлыгының хәрби ныгытмаларының берсе була.
Һәм безнең Арча ягы әлегелектән аның халкы җыр моң яратуы белән үзенең язучылары, галимнәре белән аерылып тора. Арча һәрвакытта һөнәрчелек белән шөгыльләнүчән була һәм иген үстерү, мал туарасыру белән гомер иткән. Менә инде соңгы елларда безнең районыбыз иген уңышын үстерү буенча да зур гына уңышларга иреште һәм республикада үзенең уңышлары белән танылды дип әйтсәк дөрес булыр. Менә Сарапага карата әйткән вакытта аңа безнең рәхмәтебез бик зур. Ул безнең районга шушы Казан арты төбәгенә арча җиренә карата бик матур җыр язды, арча кичләре дип атала. Безнең халык ул җырны яратып җырлый, үз итте. Һәм менә шулай ук аның халыкчан җырларының берсе җидегән чишмә, аның да сүзләрен Гомәр ага Баширов халык язучы иҗат итте. Ул безнең арча төбәгендә туып үскән язучы. Безнең арча ягы, арча төбәге татар халкына бик шагыйр Габдулла Тукайны биргән төбәк. Без аның рухы белән үскән, аның рухы белән тәрбияләнгән халык безнең халык. Һәм инде шулай ук безнең менә әйтер идем мин Тукай рухын шушы музыкада Сарапа үзенә кабул иткән һәм аның Тукай рухы белән сугарылган бик күп җырлары һәм шуңа күрә аны халкыбыз бик яратып, үз итеп, үзенеке итеп җырлый. Шунлык белән дә халкыбыз җыр сөючеләр, моң яратучылар Сарапага рәхмәтлебез.
Арша кишләре, арша кишләре, арша кишләре. Шулай туган якларыбызның хезмәт сөюче, җырга моңга гашык кешеләре белән очрашып, туган җиребез табигатының иң матур төбәкләрен күреп, Сара апабыз Садыйкованың гүзәл җырларын тыңлап, моңнар дөньясына сәяхәт иттек.